Rayonumuzda ko'plab мәчетләр ачылуы сөйнешле күренеш. Ә инде яшь буынның мәчетләргә күпләп йөрүе, дингә тартылуы аеруча сөйнешле. Берничә ел рәттән балаларның җәйге каникуллары чорында югары Яркәйдәге, Юнны авылларындагы мәчетләрдә балалар өчен көндезге лагерьлар оештырылып килә. Яшь буынга ислам дәресләре бирелә. Әйтергә кирәк, елдан-ел дингә тартылучы балалар саны арта бара гына. Шушы көннәрдә Юнны авылындагы Иман мәчетендә җәйге чорда лагерьга йөргән балалар арасында Коръән уку бәйгесе уздырылды. Чараны мәчетнең иман хатибы Ибрахим хәзрәт Тимерҗанов ачып җибәрде. Ярышның төп әһәмияте җиңүчеләрне билгеләү генә түгел, ә чын бәйрәм рухын булдыру һәм балалар күңеленә ислам дине орлыклары салу дип билгеләп үтте ул. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو. Шара кунаклары Илеш һәм Бакалы районнарының иман хатибы Рөстәм хәзрәт Абу Шахмин, Ибрахим Хаҗи хәзрәт Мәгдәнов чыгыш ясап, балаларга уңышлар теләде. Бәләкәй чактан ук, яшьтән ук үзегез фундамент салып калгач, иншаллах, Раббул Гыйззәтнең рәхмәте белән, Аллаһ Тәгаләнең кодрәте белән шушы дөньяда да, мәңгелек дөньяда да бәхетле булырсыз һәм бәхетле булырбыз дип өмет итәбез. Өметсез шайтан иншаллах. Бүгенге бәйгеләр хәерле булып, көннәребез мүбәрәк булып, шушындай һәр вакыт иншаллах Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тагы да артып, тагы да күбәеп, шатлыклы хәлләр белән, шатлыклы вакыйгалар белән генә яшәүләребезне насыйп кылса иде. Амин. Сезгә уңышлар иншаллах. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән иң әүвәл теләгез Аллаһ Тәгаләдән. Раббым Аллаһ бирсәң иде дип, теләшкычларын бирсәң иде дип, зиһеннәремне иң хәерлесе белән арттырсаң иде дип теләгез. Аллаһ Тәгалә бирер. Мухаммадан абдуху ва расулуху. Ашһаду ан ла илаха illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ya Rabbi Allah'a Teala, şu mezgillerde muhterem kardeşlerimiz, balalarımız, özlerimiz, onların aziz eti anileri, mında bulan kardeşlerimiz ihlas umur bilen bir tavuştan şehadetler, kelimeler, tevhidler ettik. En büyük şahit özünsün Rabbim, özün göresin, özün bilesin, özün işitesin, kalplerimizde, yüreklerimizde, gönüllerimizde, dillerimizden iyi olanın. İnşallah, şu mezgillerde, özünün gökyüzünde bulan feriştelerin de, en nurlu bulan feriştelerin de, en nurlu bulan feriştelerin de, şehadetler, kelimeler, tevhidler etkenlerimizde inşallah yazmışımızın en nurlu bitlerini yazıp tapıdılar. Ya Rabbi Allah'a Teala, şu şehadetler, kelimeler, tevhidler, özlerimizin yüreklerimizde, kalplerimizde, gönüllerimizde məngü baqi saklanıp, dünyalıkta da hem de məngü baqi ahiret seferlerinde de özlerimizge izgi yolçu, izgi iptaş, izgi dost, izgi yardımcı olsayın. Бәйгедә 60 бала үзара көч сынашты. Алар яшь категориясенә карап 3 номинациягә бүленеп ярышты. 7 яшькә кадәр, 8 яшьтән 12 яшькә кадәр һәм 13 яшьтән 17 яшькә кадәр. Һәр бала билет алып, яшенә карап 6 сорауга җавап бирде. Яттан Коръәнне сөйләде, дин мәсьәләләренә, шәригать законнарына кагылышлы сорауларга җавап бирде, Коръәннең кагыйдәләрен аңлатты, Коръән китабын укып күрсәтте, пәйгамбәр хәдисләрне сөйләде. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع الذي وأمن من جوع وأمنهم من خوف.
Ярышлар белән белемле хәзрәтләрдән торган жюри әгъзалары Шамил хәзрәт Зарипов, Данияр хәзрәт Бахманов, Фируза ханым Хасанова, Зөһрә ханым Шайдуллина җитәкчелек итте. Алар һәр баланың сорауларына җавапларны ихластан тыңлады, үз бәяләмәсен бирде. Балаларның подготовкасы әйбәт. Беренче номинациядан алдым экзамен. Беренче номинация, ягъни 7 яшькә кадәр балалар. 7 яшькә кадәр балалар уже әйбәт беләләр. Ягъни безнең будущее бар. Икенче номинациядә, өченче номинация балалардан алдым. Ягъни 13 яшьтән 17 яшькә тиклем балалар. Көчле балалар. Күп укыган балалар бар. Нәтиҗәдә 7 яшькә кадәрге балалар арасында Исхак Шарафутдинов беренче урынны алды. Икенче урын Абдулмалик Ширязановка бирелде. Кәрим Габдрахманов 3нче урынга чыкты. 8 яшьтән 12 яшьтәгеләр арасында Кәрим Шакиров җиңүгә иреште. Икенче, 3нче урыннарны Ислам Бахманов белән Мөхәммәд Саттаров бүлеште. 13 яшьтән 17 яшьтәгеләр арасында Мансур Бахманов беренче, Роберт Тиляшев икенче, Эмилия Исхакова 3нче урыннарны яулады. Призлы урыннарны яулаучылар Коръән Кәрим китабы һәм югары яркәйдәге Мадагаскар ял итү үзәгенә сертификат белән бүләкләнде. Шулай ук барлык катнашучылар дисбе, дини китаплар, малайлар, түбәтәйләр, кызлар яулыклар белән тәбрикләнде. Бәйгә барган арада авыл уңганы Денислам Гарифуллин олы казанда тәмле итеп пылау пешерде һәм бар кешене телеңне йотарлык пылау белән сыйлады. Рафис хәзрәт Шакиров балаларга сикереп уйнар өчен батут белән тәмле вата эшләү җиһазын алып килгән иде. Балалар рәхәтләнеп батутта сикереп күңел ачты, тәмле мамык ашап сыйланды. Һәр бала аларның әти-әниләре бәйгедән бик канәгать калды. Рахманир-рахим, алхамдулиллахи раббил галәмин, рахманир-рахим. Алхамдулиллах, бүген 18 август көнне 2019 елда үзебезнең Яннаның Иман мәчетендә балаларның Коръән уку конкурсы үтте. Шушында инде безнең гаиләдән баруларыбыз да катнашты. Төпчек улыбыз менә Батырхан грамота һәм бүләкләр белән итте. Әл-Фатиха сүрәсен сөйләп, Кул һуаллаһуны сөйләп, 4 яшьлек кенә. Шуннан соң аннан кала Ислам улым 2нче урын алды. Бу урта номинацияда инде, средний номинацияда 7 яшьтән 12 номинациясында Ислам улым 2нче урын алды. Коръән китабы белән бүләкләнде һәм бик күп кенә бүләкләр белән. Шуннан соң 3нче улым Мансур ул инде 12 яшьтән алып 17 яшькә номинацияда катнашып беренче урын алды. Һәм сертификат белән, икесе дә сертификат белән инде Мадагаскар уен балалар күңел ачу центрында инде. Һәм менә барсы да бүләкләр белән инде улы улым жюрида булды. Ул инде өлкәннәр жюриында ярдәмләште инде. Иманнарыбызны ныгытып, шөкренә кылып, менә кайтып барабыз әле. Барыбызга да исәнлек, саулык, иминлекләр теләйбез. Балаларны йөртәйек, иман нуры чәчәйек. Киләчәктә яңа өметләр белән ислам диненә тугры булып, тугры хезмәт итеп, төгәл кануннарны үтәп яшәргә насыйп итсен иншаллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Оештыручылар чараны үткәрүдә матди ярдәм күрсәткән район эшкуарларына зур рәхмәтле.